Хәйрле көн, хөрмәтле тамашачылар. Шаян ТВ каналында акыл батыл тапшыруы. Һәм бүген бездә кунакта Артур һәм София. Сәлам, дуслар. Сәлемсез. Дуслар, үзегез белән таныштырып китегез әле. Кайдан килдегез? Минем исемем Артур. Мин Ижау шәһәреннән Удмуртия Республикасыннан кайттым. Милләтебез хәзерләрендә мин беренче тапкыр катнашам. Ижауда мин балаларга биюне укытам һәм үзем җырлыйм да биим дә. Рәхмәт бик зур. София, үзең белән таныштырып китсәң? Минем исемем София. Мин Тольятти шәһәреннән килдем. Милләтебез хәзерләренә беренче тапкыр катнашам. Тольяттидан җырлыйм да биим. Рәхмәт бик зур, София. Тамашачылар, аңлавыгызча, бүген бездә кунакта милләтебез хәзинәләре аланда ял итүче София һәм Артур. София, Артур, сез бит инде Татарстанга кунак буларак килдегез. Татарстан турында әз беләсез, әйме? Алайса, бүгенге чыгарылыш нәкъ сезнең өчен. Бүгенге чыгарылыш Татарстан районнары һәм шәһәрләренә кагылган булачак. Сезгә бик кызыклы сораулар булачак. Сорауларга җавапларны белмәсәгез дә бик күп мәгълүмат үзегез белән алып кайтып китәчәксез. Я, дуслар, уенны башлыйбызмы? Башлыйбыз. Алайса, беренче турның кагыйдәләре белән таныштырам. Сорау яңгыруга сез чиратлап үзегезнең җавапларыгызны бәяләячәксез. 0-дан алып 10-га кадәр. Һәр сорауга җавап вариантлары бирелгән. Җавап дөрес булса, балл сезнең исәпкә. Җавап дөрес түгел икән, балл алына. Сак була күрегез, югары балл куйган саен балл күбрәк алына. Беренче турда барлыгы 3 сорау. Кагыйдәләрне аңладыңызмы? Алайса, башлыйбыз. Беренче сорауны укып үтәм. Татарстанның кайсы районында элек-электән киез итек басыла? Артур, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 3. Рәхмәт, кабул иттек. София, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 2. 2. 3, 2. Баллар кабул ителде. Сорауны яңадан кабатлыйм. Татарстанның кайсы районында элек-электән киез итек басыла? Кукмара, Арча, Әгерҗе, Азнакай, Яшелүзән, Лаеш. Беренче булып җавапны Артур бирә. Минемчә, киез итекне Кукмарада басалар. Җавабыңны кабул иттек. Дөрес микән, юк микән, ахырдан белербез. Көндәшкә шул ук сорау. Синең җавап? Электән киез итеп басалар. Лаеш районында. Синең җавап тәгаен уйлап бетердең. Лаеш районында дип уйлыйсың, әйме? Җавапларны кабул иттек. Дөрес җавапны укып узам. Элек-электән киез итек Кукмара районында басыла. Кызганычка каршы, София, синнән 2 балл алына. Сиңа инде, Артур, 3 балл өстәлә. Әфәрин, алдагы сорауны укыйм. Танылган рәссам Иван Шишкин Татарстанның кайсы шәһәрендә туа? София, син үзеңнең җавабыңа ничә балл бирәсең? 7. 7, рәхмәт. Артур, син 4 балл. 4 балл. Алайса, сорауны укып үтәм. Танылган рәссам Иван Шишкин Татарстанның кайсы шәһәрендә туган? Әлмәт, Яршаллы, Алабуга, Түбән Кама, Чистай, Бөгелмә. София, бу юлы син беренче булып җавап бирәсең. Иван Шишкин Алабуга шәһәрендә туган. Иван Шишкин Алабуга шәһәрендә туган. Сез тәгаен уйлап бетердегез. Җавап кабул ителде. Һәм дөрес җавапны укып узам. Иван Шишкин Алабуга шәһәрендә дөньяга килә. Афәрин, дуслар, җавапларыгыз дөрес, җавапларыгыз кабул ителде. Алдагы сорауга күчәбез. Беренче турның 3-нче соңгы соравы. Татарстан көнчыгыштан кайсы республика белән чиктәш? Артур, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 6 балл. 6 балл. Рәхмәт. София, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 5. 5 балл. 6-га 5. Сорауны яңадан укыйм. Татарстан көнчыгыштан кайсы республика белән чиктәш? Мари Эл, Удмурт, Чечен, Мордовия, Башкортстан, Коми. Артур, беренче булып син җавап бирәсең. Татарстан Удмуртия Республикасыннан белән чиктәш. Син дөрес җавап бирдең дип уйлыйсыңмы? Ярар, алайса сорауны көндәшкә яңгыратабыз. София, синең җавап? Мин Башкортстан дип уйлыйм. Җавапларыгызны кабул иттек. Дөрес җавап Татарстан көнчыгыштан.
Көнчыгыштан, Артур, син ныклатуны лазым. Көнчыгыштан. Башкортстан Республикасы белән чиктәш. Афәрин, Суфия, син дөрес җавап бирдең. Артур алга таба игътибарлырак бул, яме? Һәм без беренче турны тәмамлыйбыз. Икенче турны башлыйбыз. Икенче турда сезгә истәлекле танылган урыннар тәкъдим ителәчәк. Аларны танырга һәм кайда урнашкан әйтергә кирәк. Һәр дөрес җавап 5 балл белән бәяләнә. Беренче ике рәсем Суфия сиңа. Әзерме? Әзер. Рәсем башлыйбыз. Беренче сүрәттә нәрсә тасвирланган? Суфия? Бу мәчет Индияда тора. Нет, мен белмим. Ак мәчет. Ак мәчет кайда урнашкан әйтсәң, әйбәт булыр. Болгар. Чыннан да бу Ак мәчет Болгар шәһәрендә урнашкан. Икенче сүрәткә күчәбез. Икенче экранда нәрсә тасвирланган? Мен белмим. Сорау көндәшкә күчә. Экранда нәрсә сүрәтләнгән? Мин дә белмим. Белмисезме? Юк. Алайса дөрес җавапны укыбызам, исегездә тотыгыз. Нефть табуга куелган һәйкәл Татарстанның Әлмәт шәһәрендә урнашкан. Алдагы сүрәткә күчәбез. Артур, алдагы сүрәт сиңа. Экранда нәрсә сүрәтләнгән? Бу Миллениум күпере Казанда тора торган. Афәрин, дөрес җавап. Алдагы рәсемгә күчәбез. Алдагы сүрәт Артур, шулай ук сиңа. Бу отельме, общежитиеме Казанда тора торган. По-моему, шулай. Син тагын уйлап бетереп сөйлисеңме? Юк. Юк. Уйлап кара әле. Нәрсә булырга мөмкин? Җавап бирә аласыңмы? Юк. Алайса, сорау көндәшкә күчә. Суфия, экранда нәрсә сүрәтләнгән? Мен белмим. Әлеге сорауга ике катнашучы да җавапны белмәде. Дөрес җавапны укып узам. Экранда Татарстанның Чистай шәһәрендәге сәгать заводы тасвирланган. Дуслар, икенче тур ахырына якынлашты. Баллар белән танышып узабыз. Балларда әз генә үзгәреш бар. Артур 6 балл. Суфия, синдә 15 балл. Алда дәвам итәбез. Артур, синнән өметне өзмибез әле. Өченче турга күчәбез. Üçüncü turun kaideleri bilen sizin tanıştırıp uzam. Üçüncü turun kaideleri birinci turnukuna aşağılan. Tik. Bu yolu biz sizin bilen artık cevap varyantlarını söylüyoruz. Artık ihtibarda buluruz, değil mi? Şulay yok. Cevaplarını özünüz beyeliysiz. Hem dürüst bulgan işrakta bal sizin isepke bular. Yok iken bal alına. İsinize kaldırdınız. Artık cevap özünüz. Bal üstele, bal alına. Üçüncü turun birinci soravın okuyayım. Татарстанда туган күренекле язучылар. Беренче сорау. Татарстанда туган күренекле язучылар. Артур, бу юлы синнән башлыйбыз. Артур, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 2 балл карайм. 6 баллны югалтырмын дип куркасың. Ярый. София, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 3 балл. 3 балл. Баллар кабул ителде. Беренче сорауны яңадан укыйм, Артур сиңа. Татарстанда туган күренекле язучылар. Абдулла Тукай, Шәүкәт Галиев, Абдулла Алиш, Мөхәммәд Мәгъдиев, Муса Җәлил, Фәнис Яруллин. Муса Җәлил, чөнки ул Оренбургта туган. Рәхмәт, җавабыңны кабул иттек. Көндәшкә шул ук сорау. Муса Җәлил, Оренбургтан. Дөрес җавапны укып узам. Муса Җәлил, Оренбург өлкәсе Мустафа авылында туа. Афәрин, дуслар, сез бу сорауга дөрес җавап бирдегез. Келесі сұрауға көшеміз. Татарстанда яши торган кошлар. София, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 2 балл. 2 балл. Артур, син? 5 балл. 5 балл. Син тагын уйлап бетердеңме? Дөрес булмаса бөтен балларың бетә? Ярый, бетсен. Ярый, бетсен. Алайса, сорауны яңадан укыйм, син беренче булып җавап бирәсең, София. Татарстанда яши торган кошлар. Сандугач, күгәрчен, калибри, песнәк, күке, тургай. Синең җавап?
Минем жауап калибри. Калибри жауабын кабул иттек. Көндәшкә дә шул сорау яңгырый. Минем жауап калибри. Калибри. Жауапны кабул иттек. Һәм дөрес жауап калибри. Төньяк һәм Көньяк Америкада сирәк кенә Канадада яши торган кош. Афәрин дуслар, ул безнең якларда очрамый. Өченче турның өченче ахыргы соравына килеп җиттек. Шулман елгасы буенда урнашкан Татарстан шәһәрләре. Артур, беренче булып синнән башлыйбыз. Син бу сорауга ничә балл куясың? 2 балл. София? 2 балл. 2 балл. Баллар кабул ителде. Сорауны яңадан укыйм. Артур, син беренче булып җавап бирәсең. Шулман елгасы буенда урнашкан Татарстан шәһәрләре. Чаллы, Түбән Кама, Алабуга, Чистай, Минзәлә, Болгар. Артур, синең җавап? Болгар. Болгар. Җавапны кабул иттек. Көндәшкә дә шул ук сорау. Шулман елгасы буенда урнашкан Татарстан шәһәрләре. Чаллы, Түбән Кама, Алабуга, Чистай, Минзәлә, Болгар. Минем жауап Болгар. Болгар. Һәм безнең дөрес җавап Болгар. Идел елгасы янында урнашкан шәһәр. Дөрес. Афәрин дуслар, өченче турны тамамлыйбыз һәм өченче турда безнең Артур 15 балл, София 20 балл белән төгәлләйбез өченче турны. Афәрин дуслар, кәефләр әйбәтме? Шәп. Татарстан турында күп яңа әйбер белдегезме? Bildik. Белдегез, онытмыйсыз инде хәзер. Unutmayız. Ярар. Дуслар, сіз бит инде бездә Татарстанда кунакта инде үзегез. Татарстанның кайларда булырга җитдегез әле Татарстанда? Кайсы җирләр күбрәк ошады? Тагын килдегезме кунакка? Тагын килдерек, мен бик Кремль шады анда матур. Кул Шариф мәчете бик матур тора. Миңа Казан шәһәре бик ошады. Ул Шариф мечет. Шәһәр бик күп. Бик зур. Рәхмәт дуслар, сез Татарстанда беренче тапкырмы яки булганыгыз бар идеме инде? Булганы бар. Булганыгыз бар иде. Әле мәктәпне бетергәч, бездә Татарстанга укырга күчәсегез килмәме? Уку йортларында бездә бик күп, бик әйбәт уку йортлары. Беренче классны бетергәч, монда киләсе килә. Үзеңнең тормышыңа кем булып күрәсең үзеңнең киләчәктә? Полиция. Полиция хезмәткәре буларак. Рәхмәт. Син София үзеңнең киләчәктә кем буларак күрәсең? Политик. Афәрин дуслар, алга таба сезгә уңышлар, алга таба күрешербез әле. Һәм без соңгы 4нче турга күчәбез. 4нче турның кагыйдәләрен укып узам. Һәр кайсыгызга 10 сорау әзерләнгән. Тиз арада аларга җавап табарга кирәк булачак. Һәр дөрес җавап өчен 1 балл. Кагыйдәләр аңлашылды? Тиз игътибар белән тыңлыйсыз. Тиз кыска җавапларны бирәбез. Алайса 4нче турны башлыйбыз. Һәм 4нче турда беренче булып җавапларны безгә София бирәчәк. София, әзерме? Әзер. 4нче турны башлыйбыз. Беренче сорау. Татарстанның иң зур шәһәре. Казан. Дөрес. Икенче сорау. Татарстан флагында төсләр горизонталь буенча урнашканмы, әллә вертикаль буенчамы? Горизонталь. Горизонталь, дөрес. Нократ, ot. Кайсы елга Татарстан ашага? Нократ. Нократ, дөрес. Алдагы сорау. Татарстанның кайсы шәһәре балык исеме белән атала? Белмим. Алабуга шәһәре. Алдагы сорау. Татарстанның бүгенге президенты? Рөстәм Миңнеханов. Дөрес. КамАЗ машиналары Татарстанның кайсы шәһәрендә җитештерелә? КамАЗ Я не помню. кайсы шәһәрдә җитештерелә? КамАЗ машинасы Яршаулы шәһәрендә җитештерелә. Алдагы сорау. Татарстан гербында нәрсә сурәтләнгән? Ак Барс. Дөрес. Алдагы сорау. Татарстан кайсы 2 елга кушылган урында урнашкан? Идел һәм Кама. Дөрес. Алдагы сорау. Татарстанда елның иң салкын айы кайсы айга туры килә? Февраль. Февраль? Юк. Дөрес җавап гыйнвар. Январь. 10нчы соңгы сорау. Татарстан кайсы материкта урнашкан? Евразия. Әлбәттә, Евразиядә. Рәхмәт, София. Син 4нче турда 7 балл җыйдың. Афәрин. Артур, син сорауларга җавап бирергә әзерме? Әзер. Алайса, башлыйбыз.
Татарстанның халық иң күп яшәгән шәһәр? Болгар. Юк, дөрес җавап Казан. Алдағы сорау. Татарстан флагында ничә төс бар? Авыр сорау. 3 төс. 3 төс әфәрин дөрес. Алдағы сорау. Кабан, Ладога. Кайсы күл Татарстанда урнашкан? Кабан. Кабан дөрес. Алдағы сорау. Татарстанның кайсы шәһәрен нефтчылар каласы дип атыйлар? Без бу сорауга бүген якын килеп алдык инде. Әлметьев. Әйе, татарча тулысынча әйткәндә. Әлметьев. Әлмәт шәһәре. Әлмәт шәһәре. Дөрес. Алдағы сорау. Татарстанның беренче президенты? Минтимер Шаймиев. Алдағы сорау. Дөрес. Алдағы сорау. Татарстанның кайсы шәһәрендә сәгать заводы бар? Бу сорау сиңа эләккән иде угыл. Яршаллы шәһәре. Юк. Шистай шәһәре. Татарстан гербында барс нинди төстә? Ак төстә. Ак төстә, әфәрин. Алдағы сорау. Татарстан Россиянең кайсы федераль округына керә? Идел буе. Әфәрин, дөрес. Алдағы сорау. Татарстанда елның иң жылы айы кайсы айга туры килә? Июль. Дөрес. Соңгы сорау. Татарстандағы иң танылган ханбикә манарасы? Сөембикә. Әфәрин, әлбәттә, Сөембикә. 4-нче турда тамамлыйбыз һәм син 4-нче турда 8 балл җыйдың. Әфәрин, Артур. Рәхмәт, дуслар, сезнең белән бик күңелле булды. Татарстан турында күп кенә яңа әйберләр белгәнсездер дип уйлыйм. Алга таба сезне кунакта көтеп калабыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Мне эта передача очень понравилась. Сложный тур был второй. Узнала много нового из рисунков и третьего тура. Миңа бу тапшыр бик кыен дип күренде, ләкин мин Татарстанда яшәмим һәм бик күп аның турында белмим. Һәм мин бу тапшырдан бик күп яңа нәрсә үземә алдым. Шуңа миңа ул бик ошады.